Сәлем, безнең бүгенге чыгарылышта Казандагы иң озын граффити медицина хезмәткәрләренә бүләк һәм зиратлар. Беренче хәбәр. Казанлылар шәһәрдәге иң озын граффити өчен тавыш бирә алачаклар. Әлеге граффитиның озынлыгы 183 метр, ә биеклеге 1,5 метрдан 16 метрга кадәр булачак. Завойский урамындагы паркинг диварында урын алачак әлеге эскизның авторы урам рәссамы Руслан Кубик һәм ул казанлыларга 3 төрле эскиз арасыннан сайларга тәкъдим итә. Ул «Дорога жизни», «Свидание» һәм «Я могу дышать» исемле эскизлар. Тавыш бирү Малиновка торак комплексының ВКонтакте төркемендә 25 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Шунда үз тавышыңны калдырып чыгарга була. Сүз уңайына. Әгәр дә менә шундый шәп колонка һәм тагын берничә бүләкне отарга теләсәгез, Ялкын журналына язылыгыз һәм менә шушы WhatsApp номерына квитанцияны җибәрегез. Россия салкын һава торышы якынлаша. Көннәр эссе дип йөргән идек. Мисал өчен Мәскәүдә 31 градус булган көннәрдә булган. Ә хәзер киләсе атнадан әкренләп инде суытуга таба, салкынайтуга таба барачак һәм Россиянең Европа өлешендә көндез һава температурасы 10 градуска кадәр генә калырга мөмкин. Шуңа күрә үзегезнең матур җәйге җиңел күлмәкләрегезне җилләтеп, дөнья күрсәтеп алырга һәм аларга дөнья күрсәтеп йөрергә җитешегез. Оренбург өлкәсендәге Бузулук шәһәрендә медицина хезмәткәрләренә рәхмәт әйтеп, «Спасибо, доктор» дигән язу белән плакат элгәннәр. Әмма әлеге плакат хастаханә янында да түгел, шәһәр үзәгендә дә түгел, зират янында. Һәм зиратлар темасын дәвам итеп, Кострома өлкәсендә Дәүләт Думасы утырышы вакытында икътисад мәсьәләләрен хәл иткәндә бер бик четерекле темага кагылырга туры килгән депутатларга. Анда Кострома шәһәрендә, өлкәсендә дип әйтик инде, зиратта урыннар бетә икән. Яңа зиратка әле һаман куллары барып җитми. Һаман диюем ул 10 ел. 10 ел элек инде план төзелә башлаган, әмма зират һаман юк. Мин аңламыйм, ул зират төзү өчен нәрсә кирәк соң шул кадәр анда территорияны бүлеп, шул территорияны чистартып кына куярга кирәкми микән? Ни? Аны будка куярга кирәк инде, ярар шунда утыра торган кешегә. Бәлки ширкә үтсеп куярга кирәктер. Тагын нәрсә кирәк зират төзү өчен? Хәтерләсәгез, 2018 елның көзендә безнең танылган футболчыларыбыз Малаев һәм Кокорин билгеле бер сәбәпләр аркасында ел ярымга колонияга җибәрелгәннәр иде. Һәм аларны вакытыннан алда 2019 елның сентябрендә чыгардылар һәм менә күпме ярты елдан артык вакыт узганнан соң Мамаев Матч ТВ-га интервью вакытында колонияда үзенең тормышы ничек үзгәрүе турында сөйли. Һәм аның сүзләренчә, аның гаиләдә мөнәсәбәтләре яхшырган, яргансы безгә кыска түгел, әмма аңа футбол уйнау рәхәтлек китерә башлаган. Прикиньте, дип әйтәсе килә монда. Ул әйтә, менә колонияда вакытта, колониядан чыккач футбол уйнаганда мин үземнең бала чакта кичергән бәхет хисен кичердем. Когда сиңа просто менә туп бирәләр һәм сине футбол кырына чыгарып җибәрәләр һәм син зарплата, хезмәт хакы түләгәнгә, контракт булганга түгел, бу шөгыльне яратканга күрә уйныйсың. Моны нинди нәтиҗә чыгарырга була инде? Бәлки моны бу фикерне кем анда хәзер баш тренер футбол буенча Россиядә? Слуцкиймы? Ну ярар, кем анда? Кем булса да инде моны мыекка чорнап куярга кирәк һәм бәлки аларны менә шулай колонияга җибәргәләп торыргадыр. Алар аннан кайтканнан соң хезмәт хакы өчен түгел, ул шөгыльне яратканга күрә уйный башлаячаклар һәм бәлки нинди дә булса зур күтәрелешләр көтәр безне футболда. Шуның белән безнең бүгенге атнадагы хәбәрләр тәмам. Сезнең белән мин Гүзәл, сау булыгыз.